Хәерле көн, кадерле дуслар, китап сөючеләр. Әйдәгез безнең бүгенге менә башланып киткән турдан-туры эфирыбызга кушылыгыз, катнашыгыз. Без сезгә үзебезнең яңа китапларыбыз турында сөйләрбез һәм әлбәттә безнең бүгенге сөйләшү бер китап турында булыр беренче чиратта. Бик кызыклы китап. Хәзер сез аның турында әле ишетерсез, аның авторы белән шулай ук без турдан-туры элемтәгә керәбез. Менә безгә хәзер кушылалар, без күрәбез безгә. Рәхим итегез. Рәхим итегез Татарстан китап нәшриятының әлеге каналына. Безнең бүген сөйләшү бер шундый үзенчәлекле китап турында булыр. Бу безнең бүтән китаплардан нык кына аерыла. Әлеге китапның авторы Айзирәк Гәрәева Акчура. Ул китапның исеме Ипекәй дип атала. Менә нәрсәсе белән үзенчәлекле икәнен без аның белән үзенең автор белән үз белән сөйләшкәндә хәзер белербез. Без аның белән турдан-тур эфирда катнашырга җыенабыз. Айзирәк Гәрәева ул яшь автор дип атыйк без аны. Чөнки һәм аның теге фикерләре язуы һәм безгә үзебезгә өчен дә бик яңалык булды. Айзирәк Гәрәева Казан дәүләт университетының журналистика һәм социология, психология факультетының татар журналистикасы бүлегендә укый. Шәһри Казан, Пар Алма газеталарында, Интертат электрон газетасында эшли. Һәм менә беренче ел Татарстан Диния нәзарәтенең дәгъват бүлегендә, матбугат хезмәтендә эшли. 2017 елдан Төркиядә яши. Бүген көндә хәзер Төркиянең үзәгендә без хәзер аны көтәбез. Турдан-тур эфирга әлеге китапның мөхәррире бездә баш мөхәррир Ленар Шәйх, шагыйрь Ленар Шәйх һәм әйдәгез менә хәзер Айзирәкнең үзен көтик. Ул Айзирәк безнең белән элемтәдә. Сез безне ишетәсезме? Хәерле көн Айзирәк. Хәерле көн, ишетеләме? Без сезне күрәбез. Казаннан сезгә кайнар сәлам. Төркиядән Иске шәһәрдән кайнар сәламнар. Без менә бик шат синең шушындай китабың басылып чыгуга. Бу син бәлки үзеңә генә түгелдер инде, безнең укучыларыбыз моны күптән көтеп алды кебек. Без үзебез дә моны бик тәмләп укып чыктык. Без китапны күп укыйбыз. Әлбәттә без нәшрият кешеләре буларак бу безнең үзебез өчен дә ачыш булды. Әйдәгез менә хәзер Айзирәк башта бераз гына аңлашып үтик. Димәк, сез хәзер бүген көндә сез хәзер Иске шәһәрдә, шулай бит? Әйе, хәерле көннәр тагын бер кабат, хәерле җомгалар, күп сәламнар Казанга. Мин Иске шәһәрдә яшим, Төркиянең. Бу китап турында шушылай нәшрият хезмәткәрләреннән шундый матур сүзләр ишетү мине бик куандыра. Менә хәзер без инде сезгә сорауларны әзерләдек үзебездән. Шулай ук без инде менә бүгенге хәзер эфирны караучыларга да шундый бер уен тәкъдим иткән идек. Иң беренче кызыклы сорауны биргән тамашачыга, безнең укучыбызга, әлеге эфирны караучыга без шушы китапны бүләк итеп бирәбез. Шуңа күрә мин хәзер безнең шушы эфирны караучыларга мөрәҗәгать итәм. Әйдәгез, рәхим итегез. Сорауларны әзерләгез. Бик кызыклы китап. Хәзер без аның турында бераз сөйләшербез. Ни өчен аның кызыклы булуы турында, ни өчен эчтәлектә мәгънәле булуы турында. Мин инде Айзирәк менә бындай сорау сезгә әйме. Бу китапта 11 әсәр урын алган. Анда моның жанрда үзенчәлекле бит әле. Теге гади генә хикәя дә түгел, гади генә публицистика да түгел, буйма. Бу әдәби документаль бәяннар. Бу шул хәлтеге чынлап та укыр өчен күңелле рәхәт әйбер. Чынбарлык бит инде бу. Чынбарлыкта булган вакыйгалар, чынлапта булган эмоциялар барсы да, әмма алар бит инде әдәбияттан эшкәртелеп тә бирелгән. Теге тәмле иттереп укучы колагына тәмле эшкәртелгәндә. Менә шушы хикәяләр, очеркларда урын алган монда. Әмма сезнең өчен ни өчендер менә бу беренче минем үзем туган сорау булды. Һәм менә шуны сезнең нинди мәгънә салгансыз икән, шуны беләсем килә. Монда күләм ягында бик зур түгел. Ипекәй дип аталган хикәя бар бит инде, әйме? Сез моны китап тышына чыгарга уйлагансыз һәм ул бит инде китап тышына чыгару теге мөһим әйберләрнең берсе. Китап сез бит ниндидер аңа нидер мөһим бер мәгънә салгансыз кебек. Ни сәбәбе нәрсәдә икән моның? Сез хаклы, әлбәттә, китапның исеме ул аның эченә кергән башка әдәби әсәрләрне
eserler arasından birisini soylap koyarlar. Гадәттә шулай. Теге китапның тышына бер күләмлерәк бер әсәрнең исемен чыгаралар. Әгәр дә ул китапта бер генә әсәр булмаса, күп сандагы әсәрләр булса. Минем эпикей исемен чыгарасым килде ни өчен? Моңа берничә сәбәп бар. Беренчедән, менә без кайдыларда яшәсәк тә, теге бик еракларга китеп яшәсәк тә, хәтта күрше районнарда, республикаларда яшәсәк тә, үзебезнең туган җирнең тәмен онытмыйбыз, дип әйтәсем килә. Үзебезнең туган җирнең эпиен онытмыйбыз. Һәм икенчедән, татар халкының шундый бер гыйбрәтле генә бер мәкале бар. Кешене ризык йөртәделәр. Менә минем әсәрләремдә менә шушы ике төшенчә дип әйтим мин инде, ике мәгънә күп әсәрләремдә урын ала. Ягъни билгеле бер нокталарда шушы темаларга кагылышлы. Менә шушы рәвешле минем барлык әсәрләремне бу эпикей сүзе гомумиләштереп тора кебек. Үземнең теләгем дә шундый булды инде. Менә иң кадерле, иң кыйммәтле адәм баласы өчен теге эпидән башка яши алмый бит инде адәм баласы. Шундый бер кыйммәтле ризык эпикей. Китап рухи ризык безнең өчен. Менә шушы китабым, минем китабым рухи ризык булып, эписе белән дип әйтим мин, эпикей кебек кыйммәтле бер рухи ризык булып барып ирешсен иде дигән теләгем бар. Зирәк, менә бездән хәзер монда укучыларыбыздан сораулар килә башлады. Бер шул әгәр без эпикей турында әйтәбез икән, бер андай шундый сорау менә Гөлнур дигән туташ ханым китап эпикей дип икмәкне кадерләп аталган, үзегез нинди ипи ашарга яратасыз дигән. Хәзер глютенсыз ипи ашарга ипигә глютен, күрәсең төрле катнашмалар кушалар, сезнең моңа карашыгыз инде. Менә бусы инде укучыбызның соравы, ничек уйлыйсыз? Сез үзегез нинди ипи ашыйсыз? Әлбәттә, теге хәтта укучының соравына җавап биргәндә шундый эпикей дип кушкачтым, бу китапны теге аш-су әзерли торган китаплар белән бутамасыннар иде дигән. Бер караганда инде. Әмма нинди ипи ашыйм? Ак ипи ашыйм. Ягъни түгәрәк ак ипи ашыйм. Яратып, сөт өсте белән дип әйтим инде, майлап алдагыча. Менә шулай. Теге нинди глютен катнашканмы, бик аермыйм мин. Миңа булса, әлбәттә, Газирәк, бу безнең бит рухи азык, шулай бит инде. Без монда бу ипикей дигән сүз бу безнең өчен теге образлык әйтелмә, бу инде бүтән категориядән. Менә тагын бер сорам да, бу китапны әзерләгәндә ничә чакрым юл үтелде ди Айсылу? Әсәрләргә караганда география шактый киң. Чакрымнары бик күп булды, чыннан да. Чөнки без бу әсәрләрне мин яза башлаган. Анда бит китапка Казанда язылган әсәрләр белән бергә Төркиядә язылганнар кергән. Төркиядә язылган әсәрләрне теге ниндидер географик урынга барып танышмыйча, андагы авылларны күрмичә мин яза алмас идем. Чөнки мин бит Төркиягә яңа килгән кеше. Монда бөтенләй башка география, башка тормыш, башка гырыф-гадәтләр, башка мөхит. Аның өчен без менә 7 генә шәһәрдә булдык без. Татарлар белән очрашып йөрдек Төркиянең һәм 4 татар авылында булдык. Ягъни Төркиянең төрле почмакларында дип әйтим инде. Шундый йөрүләр күп булды. Истанбул белән иске шәһәр арасын гына алсак та ничә мәртәбәләр кайтып киленде, барып киленде. Әйтик, Истанбул белән иске шәһәр арасында 360 километр. Башка авылларга барганда да 600-700 километр араларда үттек, шәһәрләргә барганда хәзер генә әйтә алмыйм менә километрын 10 меңме, 20 меңме, әмма 7-8 шәһәргә барылды, 4 татар авылына барылды. Менә бу геройларны чынлап та монда шушы шундый китапның шундый чынлап та эчтәлекле булуына әлбәттә чынлап та теге күп көч куелган, әле бу сәлемнең әле теге хәрәкәт юлда булу вакытында без атыйбыз име. Хәзер менә мин үзебезнең укучыбызга, монда үзебезнең тыңлаучыга мөрәҗәгать итәм. Гөлнур бу безгә беренче сорауны бирде. Шуңа күрә рәхим итегез, безнең директка языгыз, безнең белән элемтәгә керегез. Сезне менә бу бик шәп китап көтә. Хәзер инде сезгә тагын чираттагы сорау үзерәк. Төрле елларда, төрле илләргә мөхаҗирлек кылган милләттәшләребез язмышлары белән сез бит интернеттан аңлашылды, шушының белән кызыксына башлагансыз, име? Бу шулай да сезгә генә түгел, безнең бөтен милләт һәр әдәбият сөюче, тарих сөюче,
милләттәшләребезгә һәр кемгә ул кызыклы тема дип саныйм мин. Чөнки бу татарның үзенә күрә бер батырлыгын күрсәтә, татарның кыюлыгын, яраклаша белүен, беркайда үлми ул татар киң таралган. Бу безгә әлбәттә зур горурлык хис итергән әйбер. Әмма алар гына түгел, үз милләте генә түгел, башка милләтләргә дә ул күтәрелергә ярдәм иткән икәнен күрәбез без аның. Һәм сез моны шушындый аерым дәлил төгәлрәк сюжетларыгыз аша, конкрет документаль бәяннар аша сез моны безгә укучыларыбызга барыбызга җиткерәсез. Менә шушы язмышлар белән кызыксына башлауга шәхсән үзегезне нәрсә тәрде? Нинди йотка дип әйтик? Шуннан да мен монда килгәчтен дә мин бит Төркия татарлары гаиләсенә килен булып төштем. Аның өчен минем мөхитем, мондагы мөхитем электән мухаҗир булып килгән татарларның 4-нче, 5-нче буыннары белән аралашу мөмкинлеге туды мине. Гомер бара, гомер уза дип әйтим инде, еллар уза. Һәм шушы Төркия татарларының, шушы татарлар белән бергә бик күп аларның хатирәләре дә китеп бара, югала бара кебек тоелды миңа. Мин теге журналист буларак та моңа битараф калып утырасым килмәде һәм битараф та кала алмас идем. Чөнки әбиләр, бабайлар дип әйтим инде, олорак яшьтәгеләр, 70-80 яшьтәгеләр, 90 яшьтәгеләр үзләренең әбиләре, бабайлары ничек итеп бу Төркиядәге авылларның яши башлаган, корылган чорлары турында, ягъни аннары ничек итеп ул татар авылларыннан кешеләр Төркиянең төрле шәһәрләренә күчеп китеп, ничек рәвешле яши башлыйлар. Һәм алар үзара нинди чаралар үткәргән. Монда теге хәзерге чараларны гына күз алдына китермәскә кирәк. Алар үз инициативалары белән нинди гореф-гадәтләр саклаганнар, каза сораганнармы, нәрсә сораганнар, нинди җырлар җырлаганнар. Ягъни шушындай хатирәләрне алар чәйшкәндә дә бүлешеп, үзара сөйләшеп утыралар. Менә безнең өлкәннәр шулай дип әйтә иде, менә теге әби шулай дип әйтә иде, бу бабай булай дип әйтә иде дип. Һәм мин инде теге үземдә сизмәстән дип әйтим, инде диктофонымны кушып куям. Һәм бердән диктофонны кушуым да шуңа аларның үз тавышлары языла. Үз тавышлары, аларның бит сөйләмнәре дә, алар бераз кыенсыналар инде, без инде төркчәгә күчеп беттек инде, төркләшеп бара телебез дип бераз итәләр инде. Уңайсызланып та куялар, хәтта үзләренең татар телләре бик камил булмаса. Олорак, өлкәнрәк яшьтәгеләр татарча аңлашалар. Теге аңлауына түгел, тел белән сөйләшеп аңлашабыз дип әйтәм. Менә шушы рәвешле мин уйладым, әгәр дә мин Ходай кушып, шушында бүгенге көндә Төркиядә, шушы Төркия татарлары арасында йөрим икән, бу Төркия татарлары Казанга килеп, кайтып, кайчан кайта алалар әле, кайта алмыйлар. Казаннан кемнәрдер махсус килә алалармы? Аларның белән очрашып, шушылай язып йөри аламы? Әлбәттә, бу әле теге сорау астындагы мәсьәлә. Бу хәл мөмкинлек минем кулыма керде дип әйтим инде. Миңа шуңа насыйп булган икән, мин инде бөтен тырышлыгымны, вакытымны куеп, бу эшкә теге үземне багышларга булдым. Төркиядәге теге яшәгән елларымның бушка да китмәсен дип телим һәм шул ук вакытта гыйбрәт алырлык әйберләр күп. Буларны Төркия татарларының хатирәләрен, Төркия татарларының сүзләрен Татарстанга да ирештерәсем килә. Алар анда да кайтарасым килә. Бабалары туган җиргә, ватаннарына дип әйтим, аларны шул үземнең язуларым аша акрынлап менә кайтарга тырышам инде. Миңа кадәр әлбәттә бу кешеләр булсын, теге мин килдем дә мин генә шөгыльләнәм дип әйтәсем килми. Әмма мин үземнең каләмем белән үземчә башкарам бу эшне. Азират, сез бик чынлап та бик уңышлы бу эшне башкарасыз дип саныйм, чөнки бу минем шәхси үзем күзәтү. Менә сезнең телегез, без бит инде сез журналистиканы бетердегез, шулай бит без монда үзебез дә шул өлкән татар филологиясе. Әмма сезнең телдә менә 18-нче, 19-нчы йөз төрки әдәбиятында булган стиль чагылды кебек миңа үземә тоелды. Теге Заһир Бигиевлар заманындагы һәм ул миңа калса сезнең тел ул нәкъ менә шул универсаль тел белән язылган монда. Ул теге образлар ягыннан да һәм стиль ягыннан ничектер аваздаш һәм ул ничектер берләштереп тә тора кебек безне.
Шуңа күрә сезнең ниятләрегез монда үзенең нәтиҗәсенә ирешер кебек диелам миңа. Менә бу Төркиядә яшәүче татарлар, алар бәлки инде бераз безнең бүтәнчә сөйләшмәсәләр дә, аларның тик асылы, сүзләрнең мәгънәсе миңа карсалар, бу китапны шулай ук бик тәмләп, бик аңлап укыячаклар. Инде тамашачылар, укучыларыбызга әйтәсез. Тил дигәннән бик кызык кына исемә төшкәндә әйтим инде тел дигәчтән. Мондагы бит иске татарлар нәкъ шул иске татар телендә күбрәк сөйләшәләр. Беләсезме? Алар белән сөйләшкәнгә күрә бәлки язылма керәдер дә аларның шул сакланып калган элеккеге әбиләренең теле. Аннары минем үземә шундый бер кызык кына сүзләр әйткәннәр иде. Мин килгәчтән синең татар телең безгә аңлашыла диләр. Мин әйтәм, ничек инде? Минем татар телем ни өчен аңлашыла сезгә? Менә без Казаннан килә, тегеннән киләләр, моннан килә. Без аларны аңламыйбыз. Чөнки бер җөмләгә 3 русча сүз кыстырсалар, яки бер русча сүз кыстырсалар, алар инде аңламыйлар аны. Аннары бар бит инде диалектлар бездә дә Татарстанда да. Минем диалект бераз Актаныш тарафынарак, Башкорт тарафынарак дисәм дә булыр микән инде теге бераз Актанышчарак. Элеккеге мәсәлән безнең авылдагы элекке әбиләр әйтә торган сүзләрен минем колагыма ишетелә монда. Менә бу олы кешеләрдә монда килгәнче. Тел мәсьәләсендә дә тикшергәндә бик кызык булыр иде. Менә аерым телен генә дә хәтта бу татарларның мондагы төрле авыллардагы. Мәсәлән, Әфәнде күпрендә апага абыстай дип әйтәләр. Кырхыектә мин Лениногорск якларындагы кешеләрдән генә ишеткән брамат дигән сүзне, шушында Кырхыектәге авылда олы кешеләр телендә ишеттем. Сез каян беләсезме инде? Моны Татарстанда да инде алар бит Лениногорскның теге элекке әби авылыннан килүчеләр күп. Күрәсезме, телдә шундый элекке безнең телебездә булган сүзләр һәм сөйләм сакланган. Бәлки язылмада алар итәдер, күчәдер дип әйтәсем килә. Бәй күңелләшмә безгә монда кушылалар. Безне хәзер монда инде күпләр тыңлый. Мин инде ничек кенә булмасын, монда нинди сораулар бирәләр шуны әйтеп китим әле. Безнең сораулар күп булачак әзрәк сигәнчә кимәлә мин үзе китә бетмәде. Но шулай да укучыларыбыз димәк алар кызыксыналар. Азирәк үзен кайтып җиткәнче китап сатылып бетәр дип курыкмыйсызмы? Үзегезгә дә калмас дип курыкмыйсызмы? Хәзер без чынлап та моның белән кызыктырабыз бу китап белән. Ну шундый сорау биргәннәр менә сезгә. Сатылса һәм сатылып бетсә тиз генә мин бик шат кына булырмын. Әлбәттә, чөнки бу китап безнең укучыларга дип эшләнелә. Ул укучыларга барып ирешергә тиеш иң зур теләк шул бит инде. Китап һәм язучылыкның теге юлы башта язучы ялгызы гына бара да, аннары илһамын, иҗатын шул китап итеп, китап рәвешенә китергәннән соң китап инде укучыларныкы була инде ул. Менә Бик Мулин дигән безнең монда аңлашылды Азирәк. Яза китапны төрек телендә я латин графикасына күчереп бастырырга ният юкмы дип сорый. Шуннан да бу Төркия татарлары бит алар латин графикасында укый. Алар кириллны белми. Алар менә ачыланалар инде бераз. Синең әйберләреңне без бөтен килеш укый алмыйбыз. Латин графикасына кирәк, я төркчәгә әйләндерергә кирәк дип. Алар язган булса, тәрҗемәләр бит инде ул аерым бер эш. Алар берсе язган булсын димим. Менә сорау сезгә име, әлеге әсәрләрдәге менә геройларны ачыклауга килсәк, анда безнең бик күп геройлар катнаша. Ул геройларның без инде аңлавыбызча алар чынлап та аларның прототиплар бар кебек тоела инде. Сез инде анда белмим, менә хәзер шуны ачыклыйсыбыз килә. Бу бит инде безнең документаль бәян дип әйтәбез. Ачыклай китсәк, менә сез шулар арасыннан күңелегезгә иң хуш килгәне кем һәм ни өчен? Сез үзегез гаҗәпкә калган, үзегез шуңа омтылган, үзегез ничектер күңелегез белән күңелегезгә тагын ныграк менә мин инде аерып үзегезнең шәхсән үзегезгә охшаган герой турында аны ачыклыйсым килә. Кем икән дип. Мин язучы кешегә һәрбер язган әйбере кадерле булган кебек һәр персонаж, һәр геройны күңелеңә бик якын аласың инде. Монда бит документаль фильм кебек дигәндә документаль әсәр булганда, мәсәлән, анда Нивичи Камал Лукман турында бар. Әлбәттә, монда теге башка монда эшләмәдем, башка образларны эшләмәдем. Ул документаль бәян булганга күрә, мәсәлән, аның биографиясына һәм аның
Чын кишиге таянып деген шул кысаларда язылды. Менә Истанбул малайы деген әсәрне язганда Мәхмәт герой теге Отар баласы ана яшер смерть чорына, аннары студентлык вакытына килеп җитә. Миңа ул мәсәлән бик якын булды инде. Әмма бу Мәхмәтне язганда мин бер генә герой, бер генә кешенең язмышын язмадым. Чөнки бу Мәхмәт аша шушы Төркия татарларына хас мәгълүматларны күбрәк җиткерәсем килде. Ягъни шул бер образ аша тагын да күбрәк вакыйгаларны һәм аларны борчыган, алар очраган нәрсәләрне күбрәк тасвирлыйсым килде. Әйтәләр бит, исемә төшерә, менә теге түрк язучысы бар бит, Памук, аның бер интервьюсында әйтелгән иде, ул бер образны язганда мин 4-5 кешенең әйберен алам дип әйткән иде ул. Чөнки бер генә кешенең әйбере язмышы образны күрсәтеп бетерә алмый дип шулай аңлаткан иде. Шуның кебек мин дә Мәхмәтне язганда бигрәк тә шәһәрдә яшәгән, шәһәрдә туып үскән, шәһәрдә яшәгән татарлар белән аралашканда язып барган хатирәләрне шулай бер образга туплап иттем. Ул алар чындыр әйткәндә шәһәр тормышында бөтенләй башка бер мәдәниятте, бөтенләй башка бер мөхиттә үскән татар баласының үз мәдәниятен аңлавын һәм үз мәдәниятенә тартылуын мине бик итте. Бу миңа бик якын булды. Гаҗәпләндерде. Менә тагын бер сезгә сорау, Айгөл язабында, китапны язганда үзегез өчен нинди көтелмәгән ачышлар ясадыгыз дип сорый. Ачышлар бик күп булды һәм ачыш дип әйтмим инде. Гаҗәпкә калып һәм гыйбрәтләнеп кичерешләр шундый булды. Мәсәлән, Агай дигән әсәрне язганда, мин килгәчтә ишеткән идем шундый бер вакыйганы. Татарлар күп яшәми торган Төркия шәһәрендә базарына бер татар апайы үзе бәйләгән носкиларны, бәйләйләрен сатырга бара. Ягъни ул шәһәрдә шул кадәр татарлар яшәми. Бу 50нче еллар. Шунда бара, үзенең бәйләгән носкиларын, ниләрен монда инде теге Төркия уртасы булганга күрә һава салкынча. Шуңа күрә кыш көннәрендә бәйләмәй берлә кил. Элегрәк бигрәк тә салкын була. Шуларны сатканда базарда басып торганда моның кулагына ишетелә. Каядыр анда татар кешеләре, абзыйлары татарча сөйләшеп йөриләр. Бу ишетеп ала да кычкыра: "Эй, татарлар, килегез монда нишләп йөрисез?" дигән кебек теге әллә каян, югыйсә үзе дә бит теге кайчандыр 50-60 ел элек әти-әниләре Казаннан монда безнең теге Россиядан, Русиядан чыгып киткән кешеләрнең кызы гына әле бу. Теге үзе мухаҗир булып килгән әби түгел, ягъни кызы, мухаҗирләрнең бер кызы. Әмма үзенең татар теле белүе һәм татарлыгын онытмау аркасында шу 50нче елларда шул базарда очраклыгына очраган. Бу татарлар булып чыга, теге Бөек Ватан сугышыннан соңгы бик авыр хәлдә калган татар әсирләре булып чыга, уларга ярдәм итә. Ягъни аларга ниндидер бер юл күрсәтә, аннары татар авылына алып кайта алалар. Татар авылының җитәкчесе белән таныштыра. Ул аларга шул кадәр зур ярдәм итә, аларны мөшкил хәлдән дигәндә куткарып диярлек алып кала. Менә килгәчтән дә миңа бу эпизод дип әйтәм инде. Бик тәэсир иткән өчен булган хәл. Ягъни татарларның бер-берсенә ярдәм итүе һәм нинди авыр хәлдә калсалар да һәм татар телен белүләре. Менә күп кенә әсәрләремә килгәчтән дә менә шушындай эпизодларны ишетүем менән инде гыйбрәт алдым, гаҗәпләндем дә, аннары акрынлап кәгазьгә төшерә башладым аларны. Азирәк, менә без бу Агай дигән әсәргә тукталдык, яңа гына сез әйтеп үттегез, базарда менә шул очраткан. Сезнең андый очрак булды менә, көтелмәгәнчә генә татар сөйләм ишетү мизгеле, андый үзегездә шәхсән Төркиягә килгәч? Мин инде Төркиягә килгәчтән төрекчә сөйләшмим дә бит инде. Чөнки минем ирем татарча сөйләшә, минем аралашкан кешеләрем татарча беләләр, һәм минем туганнарым мондагы, иремнең туганнары, авылга кайсам да мин татарча сөйләшәм, һәм алар да минем белән теге булдырылган кадәр барыбер тырыша, хәтта түрк булсалар да миңа теге татарча нидер аңлатырга, ирләреннән, хатыннарыннан ишеткән сүзләр белән сөйләшергә тырышалар. Ягъни мин монда теге Казанда тормышымны монда дәвам иттем дип әйтергә була инде.
Мен үзем өчен кызык булган бер моментта гына сорыйм әле. Менә бу агайдагы ул чын прототип, ягъни геройлар, алар туган илләренә кайтамы? Күрешәләрме алар туганнар белән? Менә аның азагы ничек дип әйтәйин инде. Бу бит инде әдәби документаль бәян. Менә чынлыкта. Тик берсе генә кайта Ага. һәм ул тарихи ни әйбер инде дип әйтим инде документаль ул әсәр һәм безнең тарихыбыз инде төрле елларда төрлечә булган дип әйтим инде. Төрле авыр еллар булган бит инде. Һәм аның берсе генә кайта ала. Ничек тә кайта ул туган ягына. Урау юллар белән булса да кайта, әмма бик кыен хәлләргә тарый анда. Мәгълүм аның анда яшәп китүе, балалар янында, гаиләсе янында яшәүе мәгълүм. Ягъни гомерен Россиядә тәмамлый дип әйтим. Башкалар кайта берсе аның менә бу герой агай мәрхүм була инде, анда ук мәрхүм була. Башкалары да монда яшәп, монда мәрхүм булалар кайта. Картаймыш көннәрендә менә бу чит илләргә юл ачылды бит безнең советлар 90 еллардан сайын. Ул вакытта табалар. Менә кызык. Элемтәләрен Бик гыйбрәтле язмышлар икән, ха. Менә монда җиткермәдем, чөнки минем максатым чит җирләрдә мәрхүм булган менә бу агайны әле ачыклап ахырга кадәр ачыклап битерәсе бар әле аны. Алла бирсә бәлки шуңа күрә теге дәвамы да көтеләме? Дәвамы да бәлки булыр, чөнки бик тетрәндергеч язмыш. Менә безнең монда укучыларыбыз сылый, Фин 15 иске шәһәрдә, гомумән Төркиядә күп милләт вәкилләре яши. Белүемчә, алар күченеп киткән җирләрен бик ярата. Шулай милләтләрне яраттыра торган Төркиянең нинди көче, нинди сире бар икән дип сорыйлар. Төркиягә ни күчеш бит инде ул ничә гасырлар дәвамында барган күренеш. Элекейләрнең, мәсәлән, инкыйлабка кадәр киткәннәрнең үзләренең бер сәбәпләре булган. Динне саклыйбыз дигәннәр, гаиләне саклыйбыз дигәннәр, инкыйлаб якынлаша, революция якынлаша, ягъни акыллы фикерле кешеләр бит инде алдан белгән аны ул вакыйгаларның буласын һәм бик кыен һәм шул ук вакытта, мәсәлән, инкыйлабка кадәр ничә еллар дәвамында байлар, татар байлары Төркиядәге байлар белән, ягъни Төркиядә сәүдә эшләрен алып барганнар, хаҗга йөргәннәр, хаҗга киткән кешеләр күп кенә Төркиядә калган. Бу ил белән элемтә элекке заманнардан татарларның булган һәм ул төрле гасырларда төрле рәвешкә кергән. Бүген, мәсәлән, карасак инде диңгез буена киләләр бит инде. Бүген диңгез буенда фатир алырга, диңгез буенда җылы һавада яшәргә тырыша омтыла инде. Икенче төрле теге укырга килүчеләр бар. Мәсәлән, 90-нчы елларда бит инде 2000-нчы елларда дип әйтимме, бик күп яшьләр, безнең татар яшьләре дә Төркиядә белем алганнар. Бүген дә белем алучылар бар. Төрле юллар белән. Монда бер яктан инде бу Төркиягә татарларның ихтыяҗы да булган. Шул ук вакытта Төркиягә килеп сыенып, алар Төркиядә үз нигезләрен салып, яшәп китәргә ниндидер бер шартлар да тудырылган. Моны тарихка карасак, бу да роль уйный. Бүгенге көндә дә Төркия, мәсәлән, туристларны ярата. Ягъни туристларга булдырылган кадәр мөмкинлекләр тудырып һәм диңгез буйларында шәһәр корып, отель корып бит инде. Бу да аның экономик ягыннан теге үзенә бер файда күрергә тырыша дигәндәк. Менә төрле сәбәпләр яраттыра дип кенә әйтеп булмый. Төрле сәбәпләр белән. Менә укучыбыз монда Ралина 5960 җяза, Айзирәк, синең белән горурланабыз, киләчәккә тагы бик күп китаплар бастырырга язсын, иҗади уңышлар теләйбез диләр. Гомумән монда менә без күрәбез, анда катнашалар безнең хәзер тыңлыйлар һәм бу китапны күрәселәр килә. Менә Айсылу яза, бәлки аудио китап итәргәдер аны дип тә алга таба аудио китап форматы. Хәзер бит инде безнең яңа төрле форматларда бар, ул басма китап кына түгел, электрон китап, шулай аудио китапта. Менә Фин 15 сорый сездән, милләт кадере арта төштеме, анда яши башлагач Айзирәк ди. Туган җирдән ераккарак киткән сайын туган җирен тагында катырак сагына башлыйдыр инде. Андый
теге bir ne бар үзенчәлек. Минем өчен Казанда да теге һәрвакыт теге татар теле белән эшләдем. Казанда яшәгәндә дә татар телендә журналистика факультетында укыдык бит инде без. Татар теле редакцияларында эшләдем. Аның өчен теге мондай милли сорауларда, дини сорауларда һәм татарлык мәсьәләләренә дә мин ул кадәр ерак яшәмәдем Казанда вакытта да. Әмма Төркиягә киткәч инде ул чит ил инде ул барыбер. Никадәр якын монда безнекеләр күп булса да, чит илдә инде чагыштырасың. Аннары җир су хисе дә өстәле. Шуңа күрә ортадыр мөгаен. Читкә киткәчтән теге татар халкына, үз милләтеңә, телеңә карата хисләрең тагын да күбәядер ди. Инде укучыларыбызга мөрәҗәгать итеп әйтәм, бу китапны безнең Татарстан китап нәшриятының фирма кибетләреннән алырга мөмкин. Рәхим итегез, безнең шулай kniga.ru дигән порталыбыз бар. Аннан да сатып ала аласыз. Заказ биреп, дөньяның теләсә кайсы почмагына әлеге китап килеп ирешә ала. Рәхим итегез. Шуңа күрә әлегә менә шушы автор белән, шушы китапның шуны шәп китапның авторы белән аралашу мөмкинлеге сезгә һәм аңа сорау бирү мөмкинлеге булган вакытта аның белән әйдәгез аралашып сөйләшеп калыйк. Без эфирыбыз безнең әлегә дәвам итә. Шулай да бик озак калмады. Шуңа күрә сорауларыгызны яудырыгыз. Рәхәтләнеп. Инде без Азирәк хәзер сезгә үзебездән менә монда нәрсә безне кызыксындырган шуларны да битик менә китаптагы әсәрләрнең сюжетлары ничек туды. Үз күзегез белән күргән, тыйган вакыйгалар, кемнәндер ишеткән әйберләр, укыган мәгълүмат яисә уйдырма образлармы? Сез ничек итеп сюжетларны җыясыз? Көндәлек язып барасыз. Сез әйттегез менә үзегез хәзер баярак яшәгән вакытта андый формат сезнең теге диктофонга язып бару мөмкинлеге дә бар калган дип тә. Шулай да сезнең төп көчегез нәрсәдә? Бу сюжетлар сезнең менә сез сюжет битенә теләсә кайсы сюжетны сайлап алып булмый. Ул бит инде сезгә генә түгел, укучыга да кызыклы булырга тиеш. Сез инде журналистикада эшләгән буларак, бигрәк тә мин үзем журналистиканы бетердем университетны, бераз сездән алданак. Анда бит беренче чиратта безгә динамика диләр инде. Хәрәкәт булырга тиеш, ниндидер бурылышлар булырга тиеш, инверсиялар булырга тиеш, сискәндереп җибәрә торган моментлар булырга тиеш. Менә сез нинди алымнар файдаланып бу сюжетларны эзләдегез? Мен теге шыннан да Төркиягә бераз әзерлеклерәк килгән кеше буларак инде, чөнки журналистикада инде 17 елмы инде минем. Аннары пресс-службада да, теге матбугат хезмәтендә дә эшләгәчтен хәбәрләрне туплау һәм нинди хәбәрләр кызыклырак булыр һәм нинди геройларны сайлап алсам яхшырак булыр. Ягъни хәбәр эзләү, туплау юлын инде, ягъни бераз әзерлек бар әйе. Язганда, әмма монда документаль булганга күрә, мин мәсәлән, шул әби бабайлардан яки шушында яшәүче татарлардан ниндидер вакыйгаларны, ниндидер хәлләрне тыңлап утырам. Шул рәвешле дә бара хәбәр җыям. Әмма буның белән генә бетми. Мин укыйм Төркиядәге элеккеге дәверләрдә чыккан татарларга кагылышлы журналларны, газеталарны һәм гомумән Төркиядә чыккан иске матбугатында татарларга кагылышлы бик кызыклы мәкаләләр һәм хәтта очраклы гына да кайбер вакытта килеп чыга. Бер җөмлә, ике җөмлә. Мин әйтмим теге тулы бер материалны, бер мәкаләне. Шул мәкалә иченнән бер сүз, ике сүз, өч сүз. Минем өчен ул бик кыйммәтле бер әйбергә әйләнә инде. Яки мәсәлән, сахафчылар дип әйтәләр инде, иске китап туплаучылар бар монда. Bir hizmet gibi indi bunda. Eski kitapını toplap, eski kitapını satıl itüçe sevdeverler var. O bazarları da var, şulay internettalarının bir köp neleri, saytları. Alarda oturum, alardan eski kitaplarını alam. Mesela Kemal Lokman'ın da kitaplarını jıydım şulay. Аңа кагылышлы kitaplarını da jıydım. Hem бик кызык кына шул китапларда кайыр вакытта гел көтелмәгән мәгълүматлар килеп чыга. Мәсәлән, ул китап имзалы булырга мөмкин, ниндидер бер министрга, ниндидер бер шагыйрьгә, ниндидер бу кешенең, димәк, бу геройның бу кеше белән ниндидер элемтәләре булган дигән сүз. Аннары ул кешегә чыган. Сезнең менә ул кешене белә идегезме, сез дус булгансыз, яки андай сезгә шундый китаплар балаларына, аннары оныкларына чыгып, тагын да мәгълүматлары менә шу җыям инде. Аннары, мәсәлән, Казан әүлиясе дигән әсәремдә бар. Солтановлар нәселеннән булган кешеләр янына барып, Бурсада менә аларның туганнары, кардәшләре яши.
махсус барып инде алар белән сөйләшеп утырдык. Бұл сөйләшеп утырганда төрле сүзләр чыга. Әмма әле бит аны әсәргә ул сүзләрнең бөтенесе дә яраклымы, яраксызмы? Аны да чамаларга кирәк инде. Теге кайберләре кызык та булмаска мөмкин. Менә мәгълүмат җыю вакытны ала, шактый вакытны ала. Һәм мин бит Төркиягә теге төркчәне өйрәнеп килгән кеше түгел. Миңа бераз теге төркчәне шушы рәвешле өйрәнәм дә, үзем дә төркчәне өйрәнә барам, төркчәне укыйм, тәрҗемәләр итәм һәм аннары кайбер мәгълүматларны аңлап җиткермәсәм. Төркия үзе бер дәүләт. Аның бит үзенең теге нечкәлекләре бар. Һәрбер дәүләт нечкәлекләре булган кебек, бу елларда нәрсә булган, теге елларда булган. Хәтта монда татарларның гына вакыйгаларын түгел, төрекләрнең вакыйгаларын да өйрәнергә кирәк була. Ул вакытларда сәяси, икътисади мөмкинлекләрен иремдә аңлатып бирә инде. Юк, язмада, мәсәлән, газетада шулай язылса да, ул чынлыкта булайрак булды, мәсәлән. Мәсәлән, Истанбул малайын язганда да миңа анда бик Төркиядәге вакыйгаларны кертергә кирәк иде, мөхитне күрсәтер өчен, нинди мөхиттә яшиләр алар. Үзләренең шушы теге һәр язма мәгълүматларны да һәм ишеткән кулагым белән ишеткән мәгълүматларны да туплап, чагыштырып, кемдә нинди хата бар дигәндә, кемнеке дөрес түгел, бераз тикшереп, менә шул рәвешле бара. Чынлап та, Айзирәк, бу кызыклы китап. Менә бүген турдан-туры эфирда без Айзирәк белән очрашабыз һәм алга таба да Айзирәк сиңа яңа иҗат уңышлары телибез. Менә безгә бүген монда тамашачыларыбыз, укучыларыбыз, китап сөючеләребез яза, Актаныштан сәлам диләр, Яшел Үзәннән сәлам, без сокланабыз сезнең белән диләр. Тагын сездән әсәрләр көтеп калалар алга таба. Айзирәк, менә инде эфирыбыз әкренләп якынлашып килә, әйтегез, сез нинди ниятләрегез, нинди планнар белән яшисез бүген көндә? Алга таба иҗат итү сезнең ниндирәк юнәлештә барыр икән? Нинди сездән хәзер бусы кызык булды, хәзер алга таба сезнең иҗат безне хәзер укучыларны кызыксындыра. Ниятләрегез белән уртаклаша аласызмы? Беренчедән, зур рәхмәт нәшрияткә, әлбәттә, китабымны шушы укучыларга җиткерүдә теге нәшриятның роле бик зур. Бик рәхмәтлемен. Һәм ниятләрем зур. Бердән бүгенге заман мөхаҗирләре турында да язасым килә. Бер кызыклы гына бер әсәр дип әйтәсем килә. Аннары яңа яза башлаган бер герой бар. Төрле илләрдә музыка мәктәпләре булган бер татар герое бар. Аның турында язып утырам. Һәм тагын бик тә күңелемнән теләгән, бик зур теләгем бар. Мөхаҗир хатын-кызлар турында бер әсәр язасым килә. Теге бер героина дип әйтим инде, бер геройга гына түгел, менә шушы ирләренә ярып килгән, 4-5 бала яртып килгән теге заманнарда мөхаҗир хатыннары, аларның кызлары ничек ни рәвешле бу чит илләрдә, ни рәвешле үзләрен тапканнар, ничек балаларын тәрбияләгәннәр. Менә хатын-кыз тормышында мөхаҗирлек темасы дигән әйберне күтәреп, көчем җитсә инде ала берсә дигәндәй килә. Менә монда тагын инде сорау буенча булмый, Гөлнур яза, балалар өчен язарга ниятегез бармы дип сорап бирәләр. Балалар өчен язарга дигәннән минем мәктәп елларында яза торган темам ул әкиятләр иде. Ул Роберт Алаймин эшләйде редакторда. Ул вакытта әкиятләрен Сабантуйда чыгып чыга иде, хәтта Сабантуйның бер җыентыгына да кергән иде. Әкиятләрем бар минем. Һәм кайыр вакыт хәзердә кызыгып китеп язасым килеп китә, әмма әлегә теге бераз журналистика белән бәйлерәк юнәлештә барам. Шул. Менә тамашачыларга, укучыларыбызга мөнәҗәт итәм. Күрәсезме, без бүгенге заман мөмкинлекләреннән файдаланып, Айзирәк белән Казан белән Иске шәһәр арасында шушындый турыдан-туры эфир үткәрдек. Безгә бик күңелле, эчтәлекле булды. Айзирәк, кызык өчен генә, менә бездә хәзер монда кар яуды, ул беренче кар яуган иде бер айлык, һәм шул ятты, гомердә булмаганча. Гадәттә бит инде әйтәләр, бер айдан соң кар ята дип. Ул эремәде. Менә бездә Казанда шулай, кояшлы, әлбәттә, бик тәмле һава бездә. Бик кар шундый сездән инде тагы тырышанды. Төркиядә Иске шәһәрдән ничек анда хәзер? Бездән 3000 чакрым да инде, белмә.
Türkiye'nin üzerinde урнашкан монда салкын чарак һава, әмма кояшлы, кар юк. Aha. Кар бездә монда Искешәһәрдә январь, февраль башында димме, бер 10 көн явып китә. Хәзер бездәге көз ахыры дияргә мөмкин инде. Aha. Бездәге менә әйбәт көз хәзер монда. Aha. Кояшлы, әйбәт көз инде Aha. бездәге. Ярар, сезгә бик зур рәхмәт, Азирәк. Безнең бүген әлегә бүгенгә шушы безнең турдан тур эфирда безнең белән бергә булган безнең укучыларыбызга бик зур рәхмәт. Әйдәгез, элемтәдә торыйк, бергә булыйк. Безнең аралар беренчектә ерак була алмый. Без монда бер мөхиттә яшибез. Рәхим итегез, менә шушы китапны укучыларыбыз карагыз. Ул ИПК дип атала. Һәм сез аның бүгенге менә авторы белән очраштыгыз, сөйләштегез. Ул аның менә күрәс бизәлеше дә матур, менә кулга тоткач аның монда әле ялтырап тора, ИПК туйымлау. Үзеңнең дә тотып карыйсы килә торгандыр, яме, Азирәк. Менә шушы китапны тәмләп укыгыз, анда әйтәмеш, менә 11 әсәр, 11 дә шул хәтле җырлап укыла торган әсәрләр. Рәхим итегез, киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт, күп итеп рәхмәт. Ярар, Азирәк. Булыгыз.